Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. Татарстанның халык артисты Фуат Таһировка багышлыйм. Беренче бүлек. Сугышка мин башыннан ук барып кирдем дип әйтә алмыйм. Я җитмәүдә булгандыр. Башка сәбәпләре дә юк түгел иде. Әнием сырхау. Шуның өстенә матурлыгыннан, уен көлкеле булуыннан башым әйләнеп, яшьлек тилелеге белән Зөһрә атлы кызга иләнгән идем. Без Зөһрә белән бик аз һәм бик тату яшәдек. Ләкин шундук бу татулыкның бер күләгәле ягы да ачыла башлады. Зөһрәдә тумыштан килгән йөрәк авыруы булган икән. Врачлар аңа балага узган сурәттә дә бала табу бик кыен, хәтта фаҗига белән бетү ихтималын әйтеп куркыттылар. Шулай да табигый, без икебез дә балабыз булуын бик тели идек. Шулай сузыла килеп, сугышның 2нче елы да җитте. Ул арада халык телендә быел 2нче фронт ачылачак. Ул ачылгач, фашистны ике яктан чытырдатып кысып, кабыргаларын сындырачаклар икән дигән хәбәр дә йөри башлады. Ул да түгел, мобилизацияләү яше килеп җитеп, бер көнне миңа да военкоматка чакырып, повестка китерделәр. Сугыш әлбәттә уен түгел. Моны Зөһрә дә, мин үзем дә белә идем. Иртәгә китәсе дигән төнне без бөтен икеләнүләрне, кисәтүләрне оныттык. Мин сугышка Сталинград фронтына аның азаккы көннәрендә генә килеп кушылдым. Сталинград фронтта фельдмаршал Паульсны тез чүктерү, аның армияләрен, гаскәри берләшмәләрен чолгап алу, әсир итү белән төгәлләнгәч, безнең гаскәрләрне, шул җөмләдән безнең танкка каршы ата торган бүлекчәбезне дә Көньяк фронтына күчерделәр. Бугазга бугаз килеп сугышулар монда да булгалап торды. Немец безнең игелекле Көньяк туфрагыбызга дагалы итеген ничек тә тирәнгәрәк батырып калырга тырыша. Ә безнекеләрнең бурыч шулай ук ачык. Фашистның дагалы итеге баскан туфракта шундук гарасат кузгатырга, аңарга утырып ял итәргә дә ирек бирмәскә. Сугыш турында күп язылды. Әлдә языла тора, киләчәктә дә язылыр һәм сөйләнер. Минем бурыч сугыш турында язу яки сөйләү түгел. Минем бурыч Зөһрәм, минем сөйкемле һәм гомерлек ярым Зөһрәм турында язу. Аның үз сүзлеге аркасында бичараның үзенә дә, безнең якыннарыбызга да, сугыштан аяксыз кайтып егылган мин, гарип солдатка да тау чаклы борчулар, бәхетсезлекләр яуды. Моны мин Зөһрәмә рәнҗүдән әйтмим. Моны мин Зөһрәнең тормыш яратуына, шул тормышта ничек тә үзенең изен калдырырга үҗәтләрчә ябышып ятуына сыкланудан әйтәм. Сугыш турында язмыйм дисәм дә, шулай да кайда һәм ничек аяксыз калуымны кыска гына әйтеп булса да әйтми уза алмыйм. Табигать берәүгә дә артык аяк бирмәгән. Иң элек миңа ярчыкларыннан тетелгән һәм соңыннан шул тетелүнең финалы буларак гангренадан чиреп баручы аякны сүзсез генә онытып китү гынах булыр. Көннәрдән бер көнне безне 547-нче артполк составында десантчылар итеп Керчь ярыматауына ташладылар. Немец соңгы фортпостларыннан берсе итеп бу җирне бик ныгыткан икән. Дөнья мәхшәре кузгалды анда. Диңгез һәм коры җир, сугыш әсбаплары һәм тәрәзә рамнары, төтен һәм мингрәгән балыклар бергә буталып, һаваны төтрәтеп торды. Шул гарасатта миңа, Курчак театры артистына күпме кирәк соң? Сызгырышып очкан мина ярчыклары минем аякны да онытмаганнар. Һәм китте шуннан. Ничек киткәнен мин үзем белмим. Ни булганын Тбилиси госпиталендә наркоздан айный төшеп, күземне ачкач кына белдем. Демәк, алай икән. Аяклы артистлар күп иде бу дөньяда. Хәзер менә аяксыз бер артистта өстәлде булып чыга. Үлем белән яшәү арасында кысылып, әле дөньядан кичкәндәй онытылып, әле яшисе килүдән кабат кабынып, госпитальдән госпитальгә күчә кайтканчы байтак вакыт узган. Култык таякларында өйгә кайтып төшкәндә, өйдәгеләр мине ярым сискәнү, ярым шатлык белән каршыладылар. Ләкин каршылаучылар арасында минем Зөһрәм юк иде.
Аптыраулы авыр минутлар узганнан соң гына миңа Зөһрәнең бала тудыру йортында авыр хәлдә ятканлыгын аңлаттылар. Димәк, врачлар сүзен тыңламаган икән. Сүзгә дә, үпкәгә дә урын калмады. Эшнең ничек торганлыгы, баланы карыныннан ярып алу һәм нәтиҗәдә аның авыр хәлдә калуы турында янындагы табибы әйткәч кенә аңлашылды. Дөресен әйткәндә, төшенергә соң иде инде. Кинәт Зөһрәнең хәлсез иреннәре хәрәкәткә килде. Миннән сиңа соңгы бүләк, бала кала. Какма, сукма, кешедән дә кактырма. Җанымның миңа ишеттерә алган иң соңгы сүзе, боерыгы менә шул булды. Дөресен әйткәндә, сүзләр белән түгел, авыр, борчылу күз карашларыбыз белән сөйләштек. Бугазыма авыр түйен килеп тыгылганга әйтмичә сузып килгәнмен. Хәзер дә менә шул түйен аша әйтәм. Зөһрәм юк. Ул булмагач, өйдә дә бушлык иде. Өстәвенә ипи карточка белән генә бирелә. Хәер, бусы ил белән килгән бәла. Ягарга утын юк. Барыбызны да иң нык борчыганы Зөһрәдән калган бала. Аны ничек исән-сау алып калырга да, ничек аякка бастырырга. Дөрес, медицина бу очракта безгә ярдәмгә килде. Брас исәймичә баланы биреп җибәрергә ашыкмадылар. Баланы алыр көн җитте. Киттек әни белән. Менә ул сезнең гүзәл кызыгыз, күрегез, диде врач, баланың башын күзен биләүсәләрдән чак кына бушата төшеп. Шушымын инде Зөһрәмнең миңа бүләк итеп калдырганы. Минем сүзләремне тегеләй дә булай да аңларга мөмкин булгандыр. Врач баладан бигрәк минем белән кызыксынгандай, такт белән генә менә тагын мондый сүзләрдә өстәде. Нишләмәк кирәк, солдат? Язмыштан узмыш юк, ди безнең халык. Миңа да шул сүзләрне кабатларга кала инде алайса. Күңелгә зәһәрле усал сүзләр дә килгән иде, югыйсә тыелып калдым. Нигә үтеңне гөнаһсыз кешеләр өстенә сытарга? Телемне ничек кирәк алай әйләндереп әйткәнем шул булды. Шулай да, иптәш врач, ничек үстерәбез инде бу кеше балчыгын? Нәрсә ашатып дигән сүзем? Ул ягын без карарбыз. Без аның өчен аның әтисе кебек үк җаваплы. Баланы үзегезгә алгач, сөт кухнасыннан стерилизованный сөт алырсыз. Көндә килеп алырсыз. Ник дисәң, бер көннеке икенче көнгә ярамый. Үтә дә ачык итеп әйтте врач бу сүзләрне. Монда шикләнергә яки икенче төрле уйларга урын калмады. Димәк шулай. Зөһрәм миңа бүләк итеп чүпрәккә төрелгән шушы баланы һәм аны исән-сау үстерү өчен гаять зур һәм гаять катлаулы җаваплылыкта калдырган. Күз сирпеп бер генә карадым һәм шундук таныдым. Зөһрә балчыгы ул. Өлешчә, минем дә балчыгым. Димәк, аны күтәрү, аны үстерү, аны кеше итеп аякка бастыру безнең изге бурыч. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. Икенче бүлек. Шәһәрнең бер читеннән икенче читенә сөт ташулар китте. Әле әни, әле апа чаба, әле үзем титаклыйм. Баштарак бала бераз исәйгән кебек тә күренә башлаган иде. Ләкин бу озакка бармады. Тиздән сабыебызның эше китә башлады. Ашаганы юкмый, китә чүпрәк юулар. Озак та үтмәстән безнең карап торган күз нурыбыз уртак хафабызга әйләнде. Әни үзенә өстәмә мәшәкать эзләп тапты. Без чыгып торган арада күрше карчыгын алып кереп, эшкертергә, төшкертергә тотына. Ай хайла, бу дөньяның шәбәләнеп беткән мәшәкатьләрен, борчуларын хәлсез карчыкның сулышы белән генә очырып җибәрергә мөмкин булса. Аптырагач, бер көнне безнең беребез белән дә киңәш итмичә, баланы күтәреп үзе больницага киткән. Ана-моны уйлап тормаган, күңеленә җыелганны чыгарган да түккән. Сез биргән казна сөтен эчми, эчсә дә аш булып ятмый, ашаганы астында. Әтисе шул Гитлер төртенмешкә каршы сугышып, аяксыз калган инвалид. Әнисен үзегез беләсез, сезнең кулдан китте. Инде шул фронтта бик баласын, әнисез дә калган гөнаһсыз нарасының бөтенләйгә күзләрен йомганын кул кушырып көтеп торыйкмы? Юктыр андый закон, булмаска тиеш андый закон.
Бала күтәреп килгән олы яшьтәге хатынның гаҗизлек белән әйткән бу сүзләрен ишетми калмаганнар, әлбәттә. Әнинең күңелен табар өчен генә булса кирәк, укалы кәгазьгә төрелгән бер порошок тоттырганнар да көйләп җайлап җибәргәннәр. Бар, әбекәй, кайтатыр бүгенгә. Бик борчылса, әнә шул порошокны җылымса суда изеп, бал кашыгы белән генә авызына каптырыгыз. Без монда киңәшләшеп, бәлки, берәр чарасын табарбыз. Раз казна сөте ярамый дип барасыз икән. Киңәшләре шул булган. Карап торган бер донорлар бар икән. Ниләр генә булмый бу дөньяда. Донор дигәннәре Мәдинә атлы яшь хатын булып чыкты. Сөтен калдырып китә икән иртәләрен. Соңга таба бу эш өчен аз-маз акча да эшләргә мөмкин икәнлекне белеп алгач, ул авыр елларда акча кемнең кесәсен тишсен, көнгә 2 мәртәбә килеп йөри башлаган. Аның сөте минем Хатирәгә җибәрәләр. Без бу исемне аңарга әнисе Хатирәсе итеп кушкан идек. Бар бит игелекле кешеләр, фронтовик баласы, әнисез дә калган нарасы дип, карт әнинең тилмереп әйткәненә дә колак салганнар күрәсең. Мөгъҗиза юк дип бара хәзерге халык. Бигрәк тә күп китап күреп, башын акыл белән тутырган кешеләр әйтә. Ә менә мин әйтәм, мөгъҗиза бар. Ник дисәң, мин үзем күрдем ул мөгъҗизаны. Үз күзем белән күрдем. Шул күрмәгән, белмәгән хатынның аерым савытка салып, минем әнигә тоттырып җибәргән сөтен ашата башлауга, китте минем кызның эше ходка. Эш китүе туктады, бала чүпрәгә юы кимәде, бала елаган тавыш шулай ук кимәде. Әни мискин куанып бетә алмый. Бар бит Ходаның игелекле кешеләре дип, күрмәгән, белмәгән кешегә дуга кылудан бушый алмый. Әйтми үтеп булмый торган тагын бер файда килеп чыкты. Күршебездәге эшкерә торган карчыктан суынды. Аның ул хәлсез сулышы белән бала өстенә тикерүеннән ни файда? Аптыраганнан гына чакырдым инде, ди. Үзем төсле, әни дә юктан гына ышанып китүчән. Бала табу йортындагы сөт кухнисындагы докторларга, барлык ак халатлы кешеләргә куанычын сөйләү белән генә туктап калмаган бу. Күрсәтегез миңа шул изге җанны, минем нарасы ятимемә шифалы сөтен бирә торган игелекле кешене дип сагызланырга тотынган. Ниһаять, ирешкән дә булса кирәк ул үз дигәненә. Бер көнне кайтып, тик томалдан миңа аны мактарга тотынды. Мәдинә атлы икән бахар. Былай карап торырга әллә нәрсәсе дә юк. 2 аяклы, 2 куллы кеше, безнең ише җир бәндәсе, ә йөзендә изге нур уйный. Карап торып әйтер сүземне оныттым, телем кирмәкләнде. Әтиянең нинди кешеләр соң бәпкәм, авылданмы, әллә шушы ук Казаныбызданмы дим. Аптырагач әйтер сүземне әйтә алмагач, кисәмдә 3 сум акча бар иде. Шуны чыгарып бирдем. Садака булыр, мин әйтәм. Мин садакага калган кеше түгел, әбекәй, үземнең көчем, үземнең эшем бар, дип уятлы итте. Әнә шундый бер катлы кеше инде ул минем әни. Хатирәне дә бик ярата иде. Сөтне ничек тә суытмаска тырышып күкрәгенә кысып алып кайта. Апа белән икесе алмашлап бара кайта йөрделәр дә, бер көнне бу минем үземне җибәрде. Шифалы күкрәк сөте белән баланы күзгә күренердәй тернәкләндергән адәм баласын үз күзләрең белән күрү сиңа да хәрам түгелдер. Бар әле бер үзең. Кичә сөйләшеп кайттым, сөтен китерешли, ул шунда, коридор башында көтәргә булды. Берәү килә, берәү китә. Өченче бүлек. Әнинең үз тегермәне ярган ярма инде. Кая ул көтү? Киресенчә, мин аны үзем көтеп алдым. Култык таякларымны бик алай күргәзмәгә төзеп куймыйча, әлбәттә. Яшермим. Минем Хатирәмә күкрәк сөте белән алай тереклек биргән кешене өстәвенә әни дә кайта-кайта мактый торгач, минем үземнең дә күрәсем килә иде. Шулай да әйтер идем, без алай ышынып күрешмәдек. Килеп, ишек катындагы үрмә чыбык диванда сәгать ярымнан утыргач кына миңа аны няня күрсәтте. Менә шушыдыр ул, әгәр син әйтә торган кеше булса, диде.
Мин барыннан да элек артымдагы култык таякларымны күрсәтмәскә тырышып, тизрәк турып бастым. Бу беренче хәрәкәтем ярыйсы гына тиз һәм килешле чыкты. Күреп торам, сез Фатимәттәй җибәргән кеше, диде каршымда басып торучы яшь, мөлаем тавышлы ханым. Аның сизелер-сизелмәс кенә аптырабрак калганлыгы беленә. Шул халәтен яшерер өчен булса кирәк, ул кинәт ясалма кыюлык белән өстәде. Фатимәттәйнең өзелеп сөйли торган бердән-бер улы, күптән түгел генә кайткан фронтовик солдат сез булсагыз кирәк. Так точно, дидем солдатларча коры гына итеп. Беренче караштан ук үземнең йомшак ягымны сиздерәсем килми. Бу яшь ханым белән әдәплерәк сөйләшергә дә дәртем кузгалып тора иде. Сезгә инвалид кешегә килеп йөрү авырдыр. Фатимәттәй килә алмаса, авырып китеп килә алмаса дигән сүзем. Бәлки, мин үзем дә вакыт табармын. Ул өзек-төтек әйтте бу сүзләрне. Күренеп тора, беренче очраган ир кеше алдында аның бик шишеләсе дә килми иде булса кирәк. Сүзне озакка сузмас өчен ул үзе тотып килгән сумкага иелде. Аннан кат-кат мамыкка уралган озынча шешә тартып чыгарды. Шешәле сөт йомшак кына тавыш биреп куйды. Кайтканчы суына төшсә, Фатимәттәйне өйрәтеп торасы юк, рәтен белә, диде аннары. Сүзне сузмыйк. Сезнең тизрәк кайтып җитүегез хәерле. Сөткә артык суынырга бирмичә. Монда бүтәнчә аңлатма бирүнең кирәге юк. Тизрәк юлыңда бул, иптәш фронтовик, минем бүтән әйтергәй сүзем юк дигән мәгънәне аңлата иде бу. Ә минем күңелдә, җәннәттән сөрелгән адәм баласында бүтән сүзләр дә туып тора иде каһәр. Култык таякларымны таба алмаган атлы селкенгәләп, әшин дөресендә аларны бу мөлаем аз сүзле хатынга ничек тә күрсәтмәскәрәк тырышып мәтәшкән арада, ул инде китеп барган иде. Юл буе төрлесен уйлап кайттым. Изүмә кыстырылган сөт шешәсе әлбәттә суынган булгандыр. Күңелем мингәрәткеч каршылыклар белән тулган иде. Беренчедән, яшерә алмыйм, тартынкырак узган берничә минутлык сөйләшү ул яшь ханым турында миндә җылы тәэсир калдырды. Икенчедән, шулай ук яшермичә әйтәм, күңелемне эч пошыргыч сорау тырный. Нишләп әле ул ханым сөтен читләргә эләшә? Аның үз баласы кайда? Кайттым да әнигә ташландым. Син мине бүтән андый эш белән йөртмә. Әнә Алма апа, әнә Кишти апа бар. Аларның аягын бик жәллисең икән, үзеңнең дә үкшәң төшеп калмас. Только минем бүтән барасым юк. Мәдинәнең үзен күрдеңме соң син, дип гаҗәпләнеп сүземне бүлдерде әни. Юкса минем белән сөйләшкәндә бик тә ягымлы күренә иде ул бала. Әллә бүтән берәрсе туры килеп каты бәрелдеме? Күрдем, үзен күрдем, дидем мин әнигә. Нигә кирәк миңа аны күрү? Бирәсе сөтләрен биреп җибәрсеннәр дә, шуның белән вәссәлам. Кешедән үзеңне жәлләтеп торганчы. У кан кыйлган икән, бер дә харап, дип авызымны томаларга маташты әни үз чиратында. Кеше белән сөйләшми йөрерсең инде, бар. Гомер буе дуада каз булып яшәрсең, култык таякларыңны кочаклап ятарсың ятканда. Шул Мәдинә дигән адәм фәрештәсе белән дә сөйләшер сүз тапмагач. Бу соңгы сүзләре белән әни мине тагы да мингәрәйтте. Сүзенең төбенә тора гына төшенеп җиттем. Әни бер катлы карчык мине чын-чынлап безгә сөтен бирүче сеңелкәш белән якынайтырга уйлый иде булса кирәк. Нәрсә әйтим? Дивана дисәң, дивана түгел. Акыллы дисәң, башка сыймаслыкны башына китерә. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. Дүртенче бүлек. Бер ара Мәдинәбезне бөтенләй югалттык. Югыйсә, сүз куешканча вакытында да барабыз, я әни бара, я үзем. Сөт кухнясы тирәсендә көтеп, сорашкалап та карыйбыз, ләкин юк безнең сабыйыбызны ризыкландыручы игелекле Мәдинәбез. Соңыннан билгеле булды. Бөтенесе өчен минем күпне белергә теләүче әни гаепле икән. Бу урында бер мәсьәләне ачыклап китү кирәк. Сөт кухнясыннан кайту юлы бергә туры килеп, әни шул араны гел үз файдасына сузмакчы булган. Сүз иярә сүз чыгып, Мәдинәдән төпченергә тотынган.
Янәсе кайдан ул, нинди кеше баласы, әтиәниләре саулармы, хәзергесе көндә Мәдинә кем белән тора? Бу соңгы сорау Мәдинәне бер юлы шыгырыннан чыгарган. Минем кем белән, ничек торуым сезгә кагылмый Фатимәттәй дигән ул, моңарча һич сиздермәгән кызулык белән кабынып китеп. Алай бик төпшенүчән булсагыз, мин сөтемне кая куярга урын табармын. Үзең дә белеп тор, инвалид улыңа да әйт. Минем хәлем белән артык кызыксынучыларны яратмыйм. Шулай дигәндә, шатка җиткәнне дә көтмичә, җимерек кыймалы бер ишек алдына борылып кирип тә киткән. Ничек кенә булмасын, безнең бәләкәй хатирәбез яратып эчә торган сөттән аерылды. Яңадан гомуми кухня сөтенә калды. Мәдинә сөтеннән аерылу белән безнең сабыебыз күзгә күренеп ширли башлады. Кыскасы, эшне ничек тә төзәтергә кирәк иде. Эшнең бозылуы синнән, әни, дидем мин. Үзең бозгансың, үзең төзәт. Бар, Мәдинәне ничек тә үзең табып сөйләш. Хата миндә булган, бөтенесендә үз өстемә алам, бары тик безнең гөнаһсыз ятимебезне игелекле сөтеңнән генә мәхрүм итмә диген. Кирәк булса, аягына егыл, хатирә хакына егыл. Мәдинәне күрә алмыйча, шул тирәдә озак кына буталып йөргән әни. Шул арада сүзне ничек, кайдан башларга дип мин өйрәтеп җибәргән алифбасын да төшереп калдырган булса кирәк. Дипломатия мәктәпләре үтмәгән, коры телле, пәрәмәдән туп-туры әни сүзне булай башлаган. Син, Мәдинәкәй, җаным, аш итмә ятимебезне. Синең сөтеңнән аерылгач, тагын торыксыз калды уланыбыз. Мәдинә бер сүздә эндәшмичә карап торды, ди әни. Бичара, бер катлы бәндә, әни турында әйтәм шулай дип. Бу эндәшми торуны тегесе бер кадәр өметләндерә торган итеп көлемсерәп тә торгандыр бәлкем. Әни үз файдасына юрап булса кирәк, тагы да шишелебрәк киткән. Син, Мәдинәкәй, җаным, бер караштан ук ошадың безгә. Безгә дигәнем миңа дигән сүзем. Хәер, безгә дип Фәрдием исеменнән әйтсәм дә, бер дә харам түгел. Гомергә булай култык таягына калмас, яшьтән түзәлер, аягына бер басар әле, Алла боерган булса. Бар эзенә төшсә, акылсыз бала түгел минем Фәрдием. Әлегә бу минем сүз. Фәрдием дә минем сүздән чыкмый. Кыскасы, балага сөт кайгыртып киткән кеше көтмәгәндә баланың әтисе, ягъни минем турыда кайгыртучы, яучы карчыкка әйләнә язган. Башсыз түгел Мәдинә дә. Кызмаган, күтәрелеп бәрелмәгән. Гадәтенчә, сүзсез көлемсерәп туру белән бер мәл уздырган да әйткән аннары. Син, Фатимәттәй, йомшарып килгәнсең бу юлы. Барыннан да бигрәк, минем үткәнем турында төпшенмәвең миңа ошады. Минем үткәнем кызыклы түгел. Һәм мин аның белән кызыксынырга берәүгә дә рөхсәт итмим. Шулай килешсәк, хатирәне сөтсез итмәбез шәт. Башка сүз кирәкми дә әнигә. Артык сүз ышкындырмагайым дип, үзе дә шүрләгән булса кирәк. Башы күккә тиярдәй шатланып кайтып киткән шул сүзләрдән соң. Ләкин аннан соң да байтак көннәр үтте, безнең сабыебыз Мәдинә апасыннан ияләшкән сөтен күрмәде. Кирәкле кирәксез сүз әйтеп, син хәтерен калдырмадыңмы, әни? Син бит ни, турыданрак ушасың вакыты белән. Шулай инде, без каткан телләр сөйләшә дә белмибездер. Кая ул безгә сез яшьләр артыннан куып җитәргә, дип ризасызлык белдерә әни. Ләкин үз урынында зирәклеге җитәрлек иде. Сүзне артык үстермәде. Баланың борчылуын тыныч кына күзәтә алмыйча, үзем сөт кухнясына юл алдым. Сөт кухнясының регистратурасыннан Мәдинәнең координатларын алып, эзләп киттем. Бер генә яклы Заря урамындагы сугышка хәтле салынган өйләрнең берсендә аскы каттагы кечерәк бүлмәне биләп яшәп газапланган була икән. Өй җиһазларының бик алай шәптән булмавына карап, бу ялгыз ханымның тормыш итү дәрәҗәсен чамаларга мөмкин иде. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. 5-нче бүлек. Искәрмәстән генә килеп керүдән мин бер уңайсызлансам. Үзенең бик гади ситсы күлмәктән шәрә балтырларын ялтыратып,
ялан аяклап идән юып йөрүеннән Мәдинә үзенә бер аптырады. Без күпмедер вакыт сүзсез калдык. Шулай да Мәдинәне югалып калды димәс идем мин. Менә шулай инде мин кичке сменага барасы көнне төшкә чаклы диярлек йокы симертәм дип сүз башлады ул. Үзен үзе мыскыл иткән тон белән. Җылап утыра торган балам юк, сөйрәп торгызыр иде инәй Иракта, Башкириядә. Сүзнең булай җиңелчә шук тонда башлануы үзе генә дә минем кул аякны шишеп җибәрергә, яшь хуҗабикә белән иркенрәк сөйләшергә, сорашырга мөмкинлек бирде. Алайга китсә, белергә рөхсәт итегез. Бу сабыйны кем дип белик? Мин стенадагы бала рәсеменә ымладым. Ашыкмагыз. Барысында үз вакыты белән белерсез, дип үзеп салды Мәдинә. Һәм эшем дәвам иткән хәлдә түбәндәге белешмәләрне төзеп китте. Мин Казанга әллә ни байлык белән килеп төшмәдем. Алып килгәнем карынымда, аны үзем генә белә идем. Әти-әнисенең бәддогасына юлыккан, үз авылында туганнары күзенә шалынып йөрмәскә кушылган кыз баланың бүтән нинди байлыгы булсын. Рәхмәт, Казан мине рәхимле кабул итте. Эш эзли торгач, завод тулай торагына техничка булып урнаштым. Тырышлыгымны күреп, күңелләре йомшарды булса кирәк. Менә шушы кысан бүлмәне бирделәр. Кыскасы, минем артымда әллә ни мактанырдай эшләр юк. Мәдинә кинәт җитдиләнеп китте. Артык сүз куертуга юл куймастан, ул шундук мине иң нык кызыксындырган сүзне әйтте. Әгәр сезнең ул сабыегызга минем сөтем бик ошый икән, сатулашып тормабыз. Шулай ук сез инвалидны да тиңтерәтеп йөртмәбез. Сөтне мин көнгә 2 мәртәбә сезгә үзем илтәрмен. Иртәнге сменага барасы көнне иртүк смена алдыннан, кичке смена көнендә сменадан кайтышлый. Әгәр шулай килешсәк, миңа адресыгызны калдырыгыз. Мин куанып адресымны калдырдым. Чыгып барышлый ишек тоткасына килеп тотынгач, Мәдинә үзе минем юлыма аркылы төште. Ул түбәнгә караган, бик моңлы һәм юаш күренде бу минутта. Сез иптәш фронтовик, ник кызыксынасыз минем баштан үткән хәлләр белән? Мәдинә тутташ табышмакка әйләнгән иде бу минутта. Ул кыска арада ишек бусагасы төбендә генә нәрсә дә булса әйтергә дә өлгерә алмадым. Ул турыда как-нибудь башка вакытта дидем. Нинди җавап булды бу? Мәдинә моны ничек кабул итте? Ул турыда уйлап тормадым. Зөһрәмнең вакытсыз үлеменнән соң хатын-кыз белән сөйләшүне онытып бетерә язган идем инде. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. Алтынчы бүлек. Шушы очрашудан соң бер иртәне ул үзебезгә килеп керде. Булай таң тишегеннән йөрүем өчен гаепләмәгез, диде ул, миннән түгел, әнидән гафу үтенгәндәй. Сменага барышлый сугылдым. Сөт белән тулы колбасын әнигә калдырып, минем якка әйләнеп тә карамыйча китеп барды. Кайтышлый тагын кереп, савытын алып киткән. Шул рәвешчә рәттән берничә көн килә-китә йөрде бу. Кыска вакытка гына сугыла, һәр керүендә ашыга, сөйләшсә, әни белән генә берничә авыз сүз алыша. Мин күзенә чалынсам да, баш кагып исәнләшүдән узмый. Балага сөтен китерү өчен әлбәттә рәхмәт. Ләкин баш селкеп исәнләшүдән артык узмавы белән бераз хәтеремне калдыра иде. Дөресен әйтим, теге көнне искәрмәстән мин барып кергәч, ситсе күлмәктән генә ялан аяк килеш идән юып йөргән җиреннән бераз аптырабрак калса да, үзен югалтмыйча, минем белән уйный-көлә сөйләшүе, бигрәк тә игътибарсызлыгым өчен миңа җиңелчә генә берничә сүз ташлауы хәтердә утырып калган иде. Җитмәсә тагын бер көнне сүз юктан әни дә кыстыра куйды. Ул ятим баланы әйтәм, үзенә рәтләп сүз катыр кешесе юк, безнең сабыйны кайгырта, рәхмәт төшкере. Бу да әлбәттә колак яныннан гына узмагандыр. Ләкин эшемнән генә сизә йөрим. Күңелем тартыла ул рәхмәт төшкеренә. Ләкин ничек, кайчан, кайсы яктан килеп сүз башларга? Әни алдында башлый торган сүз түгел.
Кыска вакытка килә-китә йөргән җиде ят кешегә күңелдә генә йөргән зур сүзне ничек башламак кирәк? Тукта, аяклар бер мәл рәткә килсен, вакыты җитәр, тел ачылыр әле, дип үземне юата киләм. Көлке бер яктан, әйтерсең, аяк белән башлыйсы сүзне. Шулай, ничек сүз башларга форсат эзләп йөргән иртәләрнең берсендә, Мәдинә безгә ашыгыч кына кирип чыккан арада, әни дуамал кубып, миңа әйтеп куймасынмы? Бар, Фәрдетдин, идән чыгып тор әле син, бераз гына. Хатын-кызның үзара нинди сүзе булмас. Әнинең буйырган тонда мине өйдән кууннан мингрәп калгандай булдым. Бактың исә, бөтенесе Мәдинә сеңелкәш кушуы буенча эшләнгән икән. Юкка гына килә-китә йөрмәгән ул. Мине өйдән куып чыгарганнар да булар. Мәдинә Хәтирә сабыйга турыдан-туры күкрәген каптырып, суыртып карарга булган. Һәм китте шуннан. Балабыз күзгә күренеп тернәкләнә башлады. Әни дә Мәдинәне гел мактап торгач, үземнең дә күңел купшыганны әйтәсе дә юк. Кибеттән бер пар каюлы башмак алып, тәвәккәлләп Мәдинәгә киттем. Кирип, бүлмәсенең бусагасын атлау белән бөтенесен оныттым. Ник дисәң, бик матур киенеп куйган бу. Шәш тулымнарын үреп, җилкәсенә салган. Үзе ялан баш. Бераз сөрмә дә тарткандай күренә. Кыскасы, безнең Рамазан күрше әйтмешли, сусыз кашык белән суырып йотарлык. Сине таякларыңны ташлавың белән котларга кирәк иң элек, дип сүз башлады Мәдинә. Алып килгән бүләгең өчен дә рәхмәт. Күреп торам, кухня тирәсендә бөтерелеп, ни дә булса әзерләргә маташа. Кырыгыз әле, Мәдинә, мәшәкатьләнмәгез, мин ашап килдем. Аш килгәнсез дип әйтергә җыенмыйм. Ул кухняктан җавап кайтарды. Бүләк алып килгән кешене бер стакан чәйдә эчерми җибәрү бер дә килешмәс. Бу очракта миңа да җавапсыз калу килешмәгән булыр иде. Бүләк дип көлмәгез инде, дидем мин. Минем эш әнинең поручениесен үтәү. Сиңа дип ул алып кайткан. Мин алып кына килдем. Дөресен әйткәндә, мин дөресен әйтергә өлгерми калдым. Мәдинә кухня яктан подноска куеп, бер стакан куе чәй, омлет һәм юкка гына киселгән икмәк китереп куйды. Менә хәзер әйтәбез дөресен, дип, бүленеп калган сүзгә ишарәләде ул. Каршыма килеп утырды. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. Җиденче бүлек. Мин Башкортстандагы татар авылларының берсендә туып үскәнмен, дип башлады Мәдинә артык сузмыйча. Кече яшьтән башкорт, татар җырлары колагыма керә торды. Мәгәр үзем кеше алдында авыз күтәреп җырлаганымны хәтерләмим. Көйне бузармын, әдәм көлкесенә калырмын дип шүрле идем. Аның сайын башкорт, татар көйләре моң минем күңелгә ныграк сеңә бара иде. Кече яшьтән җыя килгәч, бар байлыгы менә шул. Бераз үсә төшкәч, моңа Фәрит дигән күрше малай истәлде. Әйтмәс идем, матур малай дип. Кара тутлы, ябык кына бер малай шунда. Кечерәк чагында бит очында аз гына сипкеле дә бар иде шикелле. Мин диванага барыннан да элек әнә шул сипкеле ошый иде. Ни хикмәттер, тора бара миңа ошый торган ул сипкелләр юкка чыкты. Әлдә исемдә мин аңарга сипкелләреңне кая куйдың дип бәйләнергә тотындым. Ул авызын йөрып көлә. Сиңа күрсәтәсем килмәде, саттым мин аларны, дип шаярта иде. Тагын шуны да әйтергә кирәк. Без Фәрит белән бер мәктәптә, үз авылыбызның 7 еллык мәктәбендә укый идек. Бер-беребездән көлә-көлә, бер-беребезне мыскыл итешә, бер-беребезне гел тутыра, үстерә килгәнбез. Җитте бер заман, без үзебез дә сизмәстән бер-беребезне яратыша ук башлаганбыз. Фәрит өйдәгеләрен шыр елатып, үз теләге белән ватан сугышына китешли, "Син мине көт, Мәдинә, көтәрсең бит, Мәдинә", диде. Күзләрен мөлдерәтеп, миңа туп-туры карап торды. Мин нәрсә дип әйтергә дә белмичә аптырап калдым. Минем дә күзләремдә мөлдерәмә яшь иде. Ахрысы, мәхәббәт дигәннәре шул булгандыр. Аннан соң Фәрит үзенә табарак тартып китерде дә, бит очымнан
үбеп алды. Шул булды беренче үбешүбез. Соңгысы да шул дип әйтер идем. Соңгысы бераз тигеләйрәк килеп чыкты. Кыскасы шул, китте хатлар язышу, китте әдәби китаплардан йыгып калган матур сүзләр, шигырь юллары, миннән китә яшь аралаш язылган озын-озын хатлар. Фәриттән килә кыска-кыска өч пишмаклар. Аның шул кыска өч пишмакларыннан куанычым куеныма сыймый. Фронт бит ул. Кайдан да чәчәкләп шуклап торыр вакыт. Шул үч пишмаклары өчендә зур рәхмәт. Ходай хәүф-хәтәрдән сакласын дим. Үземне тынычландырырга тырышам. Сагышым татар көйләрендәге моң кебек. Аның саен эчкә сеңә бара иде. Шулай узды көннәр, шулай узды төннәр. Җанашымның китүенә 2 елда нәкъ 15 көн узды дигәндә, сез көлмәгез, мин ул көннәрне, ул айларны хәтеремә уеп санап бардым. Фәритемнән хат бөтенләй килмәс булды. И шул чактагы януым киюем бер Ходай белә. И шул чактагы януым киюем бер Ходай белә дә үзем беләм. Артык алгысынучан шул мин. Кем белә, бәлки артык нык яратудан да булгандыр. Кешегә чәчеп йөри торган сүз түгел. Шулай да бөтенләй канатларны салындырырлык нигез булмаган икән. Фәритем каты яраланган булган. Госпитальгә салганнар, анда байтак яткан. Ә мин дуамал җан, әллә ниләргә юра бетердем. Игътибар белән миңа карап алды да, бик суздым түгелме? Ялыксагыз, әйтегез, туктармын диде ул. Сөйләгез, сөйлә, хәзергә бик издән барасыз. Мәдинә булай үзе бик җитди булса да, вакыты белән юктан гына юмор кыстырып куя. Бу урында да минем издән барасыз дигән сүзләремнән кыек мәгънә чыгарды булса кирәк. Авыз чите белән генә көлемсерәп әйтә куйды. Шулай издән бара-бара булды инде барысы да. Бәлки соңыннан стенадагы бала рәсеменә күчәрбез. Бу урында мин сезнең аеруча туры сүзле булуыгызны көтәм. Шул авылдашыгыз Фәрит белән уртак җимешегездер әле. Әйе, госпитальдан соң ул ялга кайткан иде, диде Мәдинә һәм кызарынып аска карады. Сезнең ул балагыз кайда? Менә шул инде иң авырткан урыным. Фәритнең фронтта геройларча һәлак булуы турында хәбәр килеп төшкәч, баланы мин аның язмышы белән артык кызыксынмаска кулдан язу биреп, больницада калдырдым. Яшьлек тилелеге дә булгандыр. Әти-әниләрнең каргыш тиргәш астында идән куып чыгарулары да өнсез калдыргандыр. Кыскасы, бер дә гафу итәрлек хәл түгел. Мәрхәмәтсезлек, күңел катканлыктан килеп чыккан эш. Соңыннан мин моны төзәтергә тырышып йөреп карасам да, бер нәрсә дә чыкмады. Миңа үзем калдырган язуны гына күрсәттеләр. Булганы шулай. Калганын боргаламыйча гына сез әйтегез. Минем бүтән нинди чарам бар? Инде миңа аңлатып булмаслык батыр уй килде. Әгәр әйтик, чараны икәү бергә эзләп карасак, дидем мин тәвәккәлләп. Чара дигәнем бала дигәнем, синең балаңны. Бу әлбәттә кинәт кабынып, артык чамасыз әйтелгән кыюлык булгандыр. Әмма мин тәвәккәлләргә булган идем инде. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. Сигезенче бүлек. Әнинең безне Мәдинә белән кушарга теләп алып барган индәү димләү эшләре дә әлбәттә иссез калмагандыр. Бигрәк тә минем Мәдинәгә аның югалган баласын эзләшергә чын ихластан сүз бирүләрем бичара хатынның күңелен йомшартты булса кирәк. Барыннан да элек безнең үз арабызда бер-беребезгә тартылу хисе көчәйгәннән көчәя барды. Белмим, мин мәхәббәт турында күп укыган кеше түгел. Шулай да бөтенләй үк шыр ялангач та булмагандыр, шигырь китаплары укырга ярата идем. Ләкин бер китапта да мәхәббәт ялкыны ничек дөрләп киткәнен укыганым юк иде. Ә менә бу очракта башланды. Уртак бер фикергә килгәннән соң, артык сузмыйча без кушылырга булдык.
Кушылырга дигәнем Мәдинәне туп-туры үзебезгә алып килергә. Туй кыңгыраулары уйнатып тора торган вакыт түгел. Шулай итеп, әнинең фатихасын алып, ул фатиха әллә кайчан әзер иде инде. Һәм кичтән Мәдинәне әзер торырга кисәтеп куеп, иртәләрнең берсендә такси алып Мәдинәгә киттек. Мәдинә әзер. Хәер, аның артык җыйнарлык әйберләре дә юк иде. Менә килеп тә җиттек Мәдинә, дидем мин капылт кына. Минем Хатирәм анда әни таптыра бит, әй. Без кайтып җиткәнче, киенешеп, ясанышып, апалар да килгәч, кешелеккә кия торган күлмәге өстеннән ак алъяпкыч япкан әни кухня белән түр як арасында тыз-быз чаба. Өй тәмле ис белән тулган. Тик бу ыгызыгының төп сәбәпчесе Хатирә генә бер читтәрәк тынып калган. Безнең шул Хатирәбез бу минутларда танымаслык басынкы иде. Ләкин аның бу халәте озакка бармады. Мәдинәнең сөенечле тавышы белән «Кайдасың минем Хатирә кызым, нишләп мин аны күрмим?» дип чынлап бер тавыш бирү җитә калды кызга. «Инде мин сине җибәлмим, инде син бездә каласың. Китә башласаң, минем дә тәпием бал, алтыннан чабалмын», дип сакаулы кылдап барыбызны да шаккаттырды. Менә шулай узды безнең өйгә яшь килен төшерү. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. 9-нчы бүлек. Шулай итеп, безнең Хатирәбез әниле, әниебез киленле, мин үзем кәләшле булдым. Өебезгә яңа иям өстәлде. Без бәхетле идек. Ләкин бу тыштан караганда гына шулай күренә иде булса кирәк. Мин моны Мәдинәнең үзен тотышыннан да, әни өйдә юк чакта сиздерергә тырышып әйткән кинаялы сүзләреннән дә сизенеп йөри идем. Килде бер очрак, уйламаганда килде дә мине бер юлы тотрыксыз калдырды. Мәдинә безгә теге алдында утырып төшкән ир бала рәсемен дә кыстыра килгән һәм күзгә бик ташланмаста итеп шкаф артына куйган. Бу бәләкәй кунак нишләп шкаф артында кысылган дип куйдым мин, аны моны уйламастан. Давай без аны нәкъ синдәгечә итеп стенага урнаштырыйк. Оныттың да мини, Фәрди? Ул күзләрен авыр күтәреп сынаулы бер караш ташлады. Син бит миңа үз баламны, югалган баламны табышырга вәгъдә иткән идең. Сүзгә урын калдырмады. Мәдинәнең миңа ташлаган үпке сүзләре артык җитди. Минем хәтердән чыгарган вәгъдәм шулай ук җитди иде. Ул кинаялы искә төшерү белән генә узмады. Төннәрнең берсендә, йокының иң тәмле вакытында уянып, Мәдинәмнең кешегә ишеттермәскә тырышып кына, елап сыктап ятуыннан сискәнеп киттем. Ни булды? Яман төш күрдеңме әллә дип иркәмне кышып алдым. Төшем түгел, өнем куркытты. Балам искә төште. Чынлап торып кузгалырга вакыт җитте. Иртәгесен үк без Мәдинә белән аның администрациясенә барып, мәсьәләне кабыргасы белән куйдык. Без югалган баланы эзләргә чыгабыз. Моның өчен Мәдинәне 2-3 көнгә эшеннән бушатып тору кирәк. Үтенечне Мәдинә үзе курка оялагына әйткән булса, бәлки колак яныннан гына да уздырган булырлар иде. Миндә чын солдат каны кузгалган иде инде. Сүзем кискен чыкты, безгә каршы килә алмадылар. Маҗаралы бу сәяхәтне без туп-туры роддомнан башладык. Мәдинәнең администрациясе белән сөйләшкәндә сүзне кискен башлау нәтиҗә биргәч, мин бу урында да шуны кулланып карадым. Хәтта тәвәккәллеккә барып, бала минеке, мин фронтта каты яраланып, госпитальдән озак вакыт хәбәр алмаганлыктан, Мәдинә чарасыздан баланы калдырырга мәҗбүр булган дип ышанып алдым. Ләкин бу урында ышануым нәтиҗә бирмәде. Мәдинә калдырган язу минем ышануларга караганда көчлерәк булып чыкты. Безгә баланың кайда икәнлеген әйтмәделәр. Шулай да сорашкалы торгач, әлбәттә, чама белән эзенә төшә башладык. Кулыбызга берничә адрес килеп керде. Беренчесе, кайдадыр шәһәр читендәрәк тар гына тыкрыкта, яны белән салынган 2 катлы өйнең беренче каты булып чыкты. Хуҗасызлык өйгә керү юлыннан баскычлардан ук күренеп тора иде монда. Сез дә шул Абдулахат үк сезне эзләп килүчеләрмени дип
Кулын билендәге ал япкычына сөртә-сөртә безне урта яшьләрендәге бер хатын каршы алды. Ярыйсы гына исәеп киләдер иде улыбыз. Бәхетсезлеккә каршы юк кына ширдән әтиебез үлеп китте. Ялгыз башыма ятим бала үстерү авырга киләчәкне кайгыртып, картымның туганнан туган кардәше Зарифҗан Кучер ярдәмгә килде. Көтеп тә Зәйнәп җиңгәгездән булмады. Үстерерлек хәлебез бар. Бирегез ятимегезне безгә. Ким хур итмәбез дип зинһарлап сорагач, узак уйлап тормадым. Тәвәккәлләп бирдем дә җибәрдем. Аларның адресы кырыгыз әле. Бөтенләй таркалып калдым бит. Игә кереп утырыгыз әле. Ханым шак кына бөтерелгәләп алды. Аптырабрак сузды. Күл башыма, су башыма бар бит әле шундый бер урам. Бар апа, бар ул адрес безнең кулыбызда. Шул адрес буенча без китергә ашыктык. Ләкин күл башы безне ачык чырай белән каршыламады. Бар бездә андый малай. 2 елдан бирле бар, дип эндәште ир урталарындагы кеше. Тыңлыйк, ни йомышыгыз төште ул малайга. Беренче сүзләрдән үк эшнең җиңел булмаячагын сизелеп тора иде. Абзыйның тарпайып эндәшүе мине дә кузгатты. Сүз җиддидән китте. 2 ел үстереп тәмам кеше иткән баланы ансат кына белмәгән, күрмәгән кешегә биреп җибәримеш. Әгәр ул күрмәгән кеше дигәнегез баланың атасы булса, миңа да эреп торырга вакыт калмаган иде монда. Миңа Мәдинәдә өстәде. Кыскасы безнең уйнап йөрмәгәнебезне мин каты җәрәхәтләнеп госпитальдә хәбәрсез озак ятканда, Мәдинәнең сабыйны роддомда калдырып чыгарга мәҗбүр булганлыгын аңлатып әйткәч, абзыйның бераз йомшаганлыгы күренде. Алар ирле хатынлы бер-берсенә моңсу гына карашып торганнан соң, хатыны елап ук җибәрде. Аптыраудан нишләргә белмәгән баланы безнең кулга китереп тоттырга мәҗбүр булдылар. Әлбәттә, җиңел аерылышу булмады бу. Әмма бүтәнчә мөмкин түгел иде. Фатих Хөсни. Берәү килә, берәү китә. 10-нчы бүлек. Балалар бераз тартынып торганнан соң, татуланып, бер-берсенә ияләшеп киттеләр. Малай з авызын ачык кына чыгара алмый. Шунлыктан сөйләве чак кына сакаурак. Хәер, бу кимчелеге аны һич төшерми. Безгә якынайта гына иде. Малай хәзер идәгеләр өчен улыбыз Әхәткә әйләнгән. Аны тулы исеме белән әйтсә, бары тик әбиләре Фатимәттәй генә әйтә. Башкаларның да исемне кыскартып әйтүләрен өнәми. Телегез калыры баланың исемен тутырып әйтсәгез дип сукранып куя. Титулларны да саташтырмый башладык. Мин әти, Мәдинә әни. Хәтирә белән Әхәт безнең балаларыбыз булып калды. Тик Хәтирә өчен әбиебез генә икенче ягы белән ачылды түгел микән? Элек ул кызы өчен турыдан-туры әби генә иде. Хәзер аның әбисе әтисенең әнисе булганы өчен әби икән. Идә дә, күрше тирәдән дә икенче әни булганлыгын телгә керткән кеше юк. Гомергә булай яшереп саклый алмаслар, телгә керер. Озак көттермәде. Һич уйламаганда Әхәт сиздереп тә куйды. Нәрсәдәндер сүз чыгып, мин Мәдинәгә төксе эндәшкәнмен. Хатыным моны авыргарак алып, син Фәрди дус әтәч булып та кычкыра беләсең икән дип шаяртып куйды. 3 яшьлек Әхәт җирдән 3 карыш калыккан малай шуңа игътибар иткән булган. Анда безнең атка утырып йөри торган әти әнигә булай гына әйтми иде. Ул андагыларны мондагылар белән бутарга ярамаганлыгын сизгән кебек тотлыгып, сакауланыбрак калды. Шулай да әйтә башлаганын төгәлләп чыкты. Бер вакыт исереп кайтты, әнигә шул кадәр кычкырды, аннары урындык алып өстенә атты. Мәдинә малайны тиз генә кулыннан алды да пычмак якка уенчыклары янына илтергә ашыкты. Соңыннан без бер-беребезгә карашып алдык. Шулай икән әле. Бик үк түгәрәк түгел икән.
Бездән башка тагын дөньяда атка утырып йөри торган әти дә бар икән дигән мәгънә чагылып калды безнең бу карашып алуыбызда. Бер үк вакытта без сабыйны урындык белән бәрешә торган дөньядан үз вакытында алып китә алганыбыз өчен шатланып та куйдык. Кыскасы, хәзер безнең өйдә бөтенесе дә үз урынына утырды. Хатирә өчен дә әни бер генә, Мәдинә әни генә бар иде. Әгәр кызыбыз кайчанда булса, үзенең чын әнисен белеп алса да, моннан гына әллә ни үзгәрмәячәк. Дөнья шулай ул. Берәү килә, берәү китә, тормыш дәвам итә. Каршылыклары, борчу шатлыклары, җырлары һәм күз яшьләре белән. Искәндәр Хәйруллин укыды.